bir güreşerişin illetmez Kalpaklı tabılan şağı Kalpaklı tabılan şağı Tuğanlarının sağından şağı Arını buradan olmak şel oldu Korktunu teke birinin şelemi Kalpağımı düşürdüm kulada Kalpağımı düşürdüm kulada Besnine dost işe Altın tenge bir zurum altüge Bir güreşüleri elleni O kalpağım düşürdüm kuldan O kalpağım düşürdüm kuldan Besne dost işbeleni tuğan Hayırlı gün hürmetli dostlar, eli korunda fanfarlar buluratı işiydi. Ama Kur'an'sın o fanfarlar eli bugünkü kiş devamında devam eder. Hayırlı kişlerin birkat hürmetli jırmın suyuşu, yana jırlarına, yana isimlerine susap kelgen dostlar, hem bugünkü kişide katnaşışı kolegalar. Alkışlar. Biz üçüncü milli uzişen jır icad etüşü Yaş Yürekler 2021
конкурс фестивалінің гала концертін башлап жіберебіз. Сіз әлігіне татар халық жырларын тәрі электр инструментларда ойнаушы түркімнің шығышын қарап кеттіңіз, инеш түркімен қарап кеттіңіз. Қазір сіздің алдыңызда татар мұңы халық ара конкурсы, Золотой голос России конкурсы, Лондон шаһарында озған Golden Time талант конкурслары лауреаты, автор басқарушы бірінші еш жүректер конкурсының лауреаты Лариса Басырова шығыш жасачақ. Фердинанд Гайсин сөзлері Лариса Басырова кейі. Көңілімде яз, көңілде де яз, ұрамда да яз. Шатланы достар! Шын көңілден тілеймі қайырлы кеш. Якындарым, туған достарым, шушы матур кеште сізге бөлек болсын. Ерегімнен шыққан жырларым.
Зурахмет. Сегодня мы с вами собрались в этом зале на фестивале «Ящереклер», который объединил опытных и начинающих, тех, для кого авторское искусство – просто увлечение, и тех, для кого она может стать профессией, но всех объединяет одно – любовь к стихам, любовь к музыке, любовь к песне. Biz bugun sizga baritik yozg'i, ko'tarinki kayf, yaxshi oshishlar tilaymiz ham ijod daryosina sayohatga chaqiramiz. Shuni da eskartib o'tishga kerak. Tartar Inform yordami bilan konsertimizni onlayn formatda, ya'ni to'g'ri efirda bar dunyo tatarlarining da qarov mumkinligi bo'ldirildi. Rahmat ularga. Biz sahnaga birinchi laureatimizni chaqiramiz. Qarshi olamiz. Sizning olda Zarema Ayupova, ismi Jilkay. Venera Sharifislamova so'zlari, Zarema Ayupova kuyi. Ismi Jilkay.
Назима Аюпова. Чтобы написать хорошую авторскую песню, совсем не обязательно быть профессионалом в музыке, поэзии или быть профессиональным исполнителем. Песне нужно отдать частичку своей души, а для этого нужно обладать гармоничной, доброй, светлой и безграничной душой. На сцену приглашается София Фадеева с песней «Ок халаклар», музыка и стихи Миляуши Гадиной. Встречайте! София Фадеева! Нашындай яш талантлар үсіп келе біздің жұмқиятыбызда. Шул да шатлық түгілмені достар. Әлеге бәйрәм була алмас иде, безгә һәрдаим ярдәм булып сузып торган дусларыбыз булмаса. Әйдәгез, аларны атап, хөрмәт йөзеннән рәхәтләнеп бер кул чабып алыйк әле. Мәгълүмати ярдәм Татмедиа холдингы, Татар информ агентлыгы, Россия Татарстан телевидениесі һәм радиосы, Тәртип китап радиолары, Риф рекорд тавыш яздыру студиясы, Вафина шәхси эшмәкәр, Solution җәмгыяте. Иҗат кешеләренең шулай сөендерүләр күбрәк булсын иде. Мондый ярдәм иҗатчыга яңа этәргеч. Ул аны канатландыра. Нәкъ сезнең алкышларыгыз кебек дуслар. Көчлерәк, җанлырак, шуңа да хәзер чыгачак лауреатыбызга алкышларны жәлләмик. Дәүләү күтәрик әле үзен. Чөнки ул безнең кунагыбыз, ерак Чувашия Республикасыннан килгән. Безнең конкурсыбыз елдан-ел киңәя, зурая. Ул инде Татарстан кысаларында гына калмады, Россия буйлап, хәтта дөнья буйлап таралып килә һәм шулда шатландыра. Хәзер сезнең башыгызда Светлана Алякимова, Уяв Юрий. Светлана Алякимова сүзләре, Юрий Степанов көйе.
Светлана Аликимова. Спасибо. А теперь настало время первого награждения. И я приглашаю на сцену первую тройку лауреатов. Зарима Аюпова, Суфия Фадеева, Светлана Аликимова. А для награждения я приглашаю нашего славного жюри, который возглавил наш любимый и уважаемый, неподражаемый народный артист Республики Татарстан Галиев Мингол Вагизович. Қадірлі достар, мен бик шатмын. Түрлі жерде қызмет етушілер, жаннары жырға сусаған, һәм бүтін дүниядағы татар халқына өзләрінің сәлем жеткерге теләгән бу яшь башкаларлар түгел, яшь йөрәкләр дип аталып торган, нинди яшь булсалар да, яшь булган жаннарын бүтін күңелләре белән татар халкына гына түгел, башка милләтләргә дә үзләренең җылы хисләрен белдерергә теләгән авазларын чыгарган шушы дусларга рәхмәт. Мин бик шатланып, сезне хөрмәтләп, сезгә изге теләкләрем, бүтән туганнарыгызга, тәнергә, укытучыларыгызга бездән күп сәлам әйтегез, шушы иштирак эшләргә рәхмәт. Суфия Фадеева награждается лауреат. Награждение у нас будет для авторов, поэтому получают исполнители. Миляуша Гатина. Суфия Фадеева Миляуша Гатина получает. Суфия Фадеева исполнительница, автор у нас Миляуша Гатина. Поздравляем вас. Светлана Аликимова. Фото на память. Спасибо. А мы продолжаем. Основное качество авторской песни — это то, что за песней всегда стоит какое-то чувство, смысл, душа автора. Она спрашивает, советует, рассказывает, печалится и веселится. На сцене Фарида Сахабеева и Нагим Шайхи с песней «Юалтуға нишек түзәсе», стихи Инзили Галиуллиной, музыка Фариды Сахабеевой. Встречайте!
яшел, милаш җимешләре яшел, күңелләре кызыл күз яшел, яратырган килдек дөньяга, югалтуган ничек түзәрсең, милаш җимешләре яшел, күңелләре кызыл күз яшел, яратырган килдек дөньяга, югалтуган ничек түзәрсең, яратырган килдек дөньяга, югалтуган ничек түзәрсең, югалтуган ничек түзәрсең. Фарида Сахабеева һәм Нагим Шайхи. Жырның авторы Инзилә Галиуллина һәм Фарида Сахабеева. Инзилә ханым белән мин әлеге очрашу, әлеге конкурс барышында таныштым. Бик мөлаем, бик сөйкемле хатын, шигырьләре дә ниндәй нечкә. Жыр язу ул кешегә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бүләк. Кеше жырга ихтыяҗ. Кеше жыр белән туа, жыр белән китә. Кеше шатлыгын да, кайгысын да жыр аша белдерә. Кайсы вакыт жыр белән генә белдерә торган хисләр була бит. Тыңлап карыйк әле, безнең чираттагы лауреатны, аның нинди хисләре бар икән. Каршы алыгыз, безнең кунагыбыз Нина Салимуллина. Авылыма Зинаида Захарова сүзләре, Нина Салимуллина кия. Нина Салимуллина.
В жизни наступает тот момент, когда поэтические строчки начинают звучать внутри нас. Душа словно просыпается и поет. Тогда рождаются песни, отражающие внутренний мир человека и рассказывающие обо всех самых светлых моментах жизни. На сцене человек, который может для нас всех являться примером мужества и оптимизма. Для вас поет Валерий Шамов с песней «Ырдызе Жак Паласы». Стихи Тамары Гельмеевой, музыка Валерия Шамова. А сейчас мы продолжаем церемонию награждения и приглашаем следующих наших победителей. Валерия Шамова мы уже объявили, а также приглашается на сцену Светлана Алякимова. Аплодисменты, друзья. Инзиля Галиуллина, Нина Салимуллина. А для награждения приглашаем представителя нашего славного жюри Рифа Ахметова, руководителя звукозаписывающей студии Риф Рекордс. И ему предоставим слово.
Дуслар, хәерле кич, хөрмәтле катнашучылар, тамашачылар. Әйтеп узганча, инде бу фестиваль 5нче ел алып барыла, үткәрелә. Һәм мин елдан-ел бер бик мөһим тенденция күзәтәм. Катнашучыларның саны арту белән бергә концертта яңгыраган контентның, җырларның профессиональ яктан үсүе күзәтелә. Беренче елны катнашкан хәвәскәр үзешчән авторлар күбрәк Винни-Пух стилендә иҗат итсәләр, мин шаярып әйтәм инде, ул теге пум-пурум-парам-парам түгел, нәрсә күрәм, шуны җырлыйм дигән стильдә иҗат итсәләр, быел күбрәк тирән мәгънәле, эчтәлекле һәм җитди җырлар яңгырады. Быел без ишеттек эстрада стилендә язылган җырлар белән бер рәттән бард җырларын, романс стилендә язылган җырлар һәм шулай ук баллар җырлары да яңгырады. Һәм бу бик шатландыра, куандыра, чөнки фестиваль ничектер саны ягыннан гына үсү белән түгел, хәтта стилистик һәм формат ягыннан да киңәя. Бу бик әйбәт, дуслар. Шулай итеп, быел без катнашучыларны бүләклибез һәм аларга иҗади уңышлар теләп калабыз. Шулай ук иҗат итеп, алга карап яшәгез һәм безне шатландырыгыз. Шулай итеп, без бүләклибез Светлана Алякимованы. Без бүләклибез Инзилә Галиуллинаны. Инзилә Галиуллина. Без бүләклибез Нина Салимуллинаны. Без бүләклибез Валерий Шамовна. Валерий Шамов стал лауреатом конкурса авторов песен. Поздравляем победителей и фото на память. Спасибо, друзья. Кешегә төрле җыр кирәк. Чөнки безнең тормышыбызда бик чуарлар. Шуңа күрә иҗат итүчеләрдә төрле һәм күп булсын. Ул бит иҗат итә, ул бит ямшылыкка омтыла дигән сүз. Иҗат итеп ул тормышында да камилләшә бара. Күп нәрсәгә фикерен, карашын үзгәртә. Каршы алыгыз, тагын бер җиңүчебез Айгөл Закирҗанова. Онытырга кирәк түгел. Ландыш Закирҗанова сүзләре, Айгөл Закирҗанова көе. Онытырга кирәк түгел.
bulmasak da saklavıyorlarını da bizning kirsiz ihlas yüne minsiz ağır bulur yaşavları şere unutturmamız yüküne yanarsın umutlardan iske alınan şakta gözlerine dolar yaşların dilinde min bulmam ayrılana yollar unuturmak yüreklerini yanarsın umutlardan iske alınan şakta gözlerine dolar yaşların dilinde min bulmam ayrılana yollar unuturmak yüreklerini yanarsın umutlardan iske alınan şakta gözlerine dolar yaşların dilinde min bulmam ayrılana yollar unuturmak yüreklerini dilinde min bulmam ayrılana yollar unuturmak yüreklerini unuturmak yüreklerini Айгүл Закиржанова. Безрахмат. С каждым разом фестиваль национальных самодеятельных авторов песни «Ящеряклер» становится все более популярным, прибавляется и количество участников, и гостей. На этот раз свою песню в Казань привезли марийский фольклорный ансамбль «Как Шансем» с песней «Колосы Молонем». Стихи Римы Кудрявцевой, музыка Елены Рыбаковой. Встречайте! Орєла, ола зачепили биш в торашки, ошуткою вода биш кастене, і там же лишиєш, не радала, мола, чо мене далеш, шкіптазе, толкокладачі скири, шап мужа, сакоклаште мухани, кокшим же, там видиш ти гареч, он же вода жида шапат пілиште. Колоси ти мала, мотоша мала, і ножу породила неткіла. Колоси ти юрден, колоси ти кости, і рада ще нічого не вчив. Колоси ти мала, мотоша мала, і ножу породила неткіла. Колоси ти юрден, колоси ти кости, і рада ще нічого не вчив. Чи віриш, омаукши, що тіче уанди, там не пуше жовшарень, огена, лиш пожашен купила, що ватливе терялан валяєш. Жабеташ, тож
Көчле алкышлар, дуслар. Безнең Мария Республикасына килгән кунакларыбыз Татарстанда алкышлый да белмиләр дип әйтмәсеннәр. Тагын бер кат алкышлыйган ишетсеннәр. Как шансым ансамбль булды бу. Шагыйрь, музыкант, җырчының бер шәхестә берләшүе гадәттә кызык нәтиҗәләргә китерә. Яңа төр формалар, көтелмәгән темалар, көтелмәгән җырлар туа. Чөнки һәрбер бу сәләт бер-берсен тулыландыра. Күп кенә тамашачы нәк автор башкаручы концертларын карарга ярата да. Һәм бу юкка гына түгел. Каршы алыгыз, сезнең алдыгызда нәк шундый шәхесләрнең берсе. Татарстан Республикасының атказанган артисты, автор башкаручы Нурзәдә. Рөстәм Закуан сүзләре Нурзәдә кие. Әниемне сагыну җыры. Каршы алыгыз Нурзәдә.
Нурзада Бикзрахмат. Песня – лучший способ общения с людьми. Где бы ни звучали авторские песни, язык музыки понимают везде без переводчика. Это и праздник, и серьезный разговор, и даже немного театральное искусство. Авторская песня рождает свой живой отклик в сердцах слушателей, согревает теплом, вселяет веру в себя. На сцене Диляра Ахмедова и группа «Иныш». Стихи Светланы Сызгиддиновой и Диляры Ахмедовой. Музыка «Иныш». Встречайте! Диляра Ахмедова, хан Иныш Түркімен. Дорогие друзья, я в начале нашего замечательного концерта говорил, что рамки нашего конкурса «Ящерокляр» не умещаются в пределах республики. Они уже переместились на территорию России. Кроме этого, они уже идут по планете. То есть наш конкурс идет по планете, и вы сейчас в этом убедитесь. Было 2 заявки из зарубежных стран, из зарубежных городов. Заявки были онлайн, и жюри просматривало участников по видео трансляции, и одна из них стала лауреатом нашего фестиваля. Итак, сейчас вы увидите выступление Валентины Васинкиной, которая живет в Голландии, Нидерланды. Смотрим.
Валентина Васинкина. Итак, дорогие друзья, а сейчас мы приглашаем выступивших лауреатов на церемонию награждения. Айгуль Закирзянова. Марийский фольклорный ансамбль «Как Шансем». Нурзада Диляра Ахмедова. Для вручения наград на сцену приглашается представитель нашего жюри, композитор, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан, член Союза театральных деятелей России Азат Хусаинов. Добрый вечер. Ну что, хочу сказать на самом деле, что я по-русски скажу, я это проводится всего лишь третий раз, но уже существенно улучшается качество песен авторов, да, география. Вот видите, вы слышали, Нидерланды, Италия, наши соседи, марийцы, чуваши. Ну что ж, я хочу пожелать всем авторам новых творческих побед. Спасибо. В Голландию когда? У меня билет в кармане, завтра вылетаю я. Айгуль Закирзянова. Лауреат фестиваля «Ящерка». Марийский фольклорный ансамбль «Как Шансем». Нурзада. Аплодисменты. Диляра Ахмедова. Фото на память. Наша юная участница. Фото на память. Спасибо. А мы продолжаем наш фестиваль. Hürmetli dostlar, şunun bilen bizning 3-chi konkurs laureatlarının çıgışı tamamlandı. Əmməli konsertimiz davam edir. Hazır sahnəyə diplomantның birsin çağırırıq. Bizning bugungi konkursda laureatlardan tashqari diplomantlar da bor. 1-chi, 2-chi, 3-chi darajadagi diplomantlar. Mana shulardan bir delegat saylab oldik. Qarshi olamiz. Chunki u bizga shulay qonaqqa kelgan Samara qonog'i Zulfiya Arslanova xatirimda Fanavis Davlat Beylik so'zlari Zulfiya Arslanova-ga. Qarshi olamiz do'stlar.
Hasretim geçti Sima yerken siden yarmam Kişidir kullarına sızan Hıyarında ışan yarmam Kaderinde yerken giden Kışık nazla bile tükenir Tiksindiler şaşıp yaratkanlar Tiksindiler yine tükenir Kaderinde yerken giden Kışık nazla bile tükenir Tiksindiler şaşıp yaratkanlar Tiksindiler yine tükenir Tiksindiler yine tükenir Зульфия Арсланова. Шулай ук без Зульфия ханым янына сәхнәгә безнең конкурсның җиңүче дипломантларын да чакырабыз. Юрий Гордеев, алкышлар дуслар. Регина Ильясова, Марсель Зарипов, Рамиля Абдуллина, Хамиля Шакирова, Айнур Гайбуллин. Бүләкләрне, дипломнарны безнең финалистларга тапшырачак безнең яшьрәкләр конкурсының продюсеры Җавдәт Гилманов. Аңа сүз. Мен сезне котлыйсым килә. Менә сездер сендә дипломатлар. Мен сезне чын күңелдән котлыйм. Сезнең җырларыгыз бик матур. И сезгә зур-зур киләчәкләр теләп калдырам. Хәзер кичкенә генә бүләкләребезне бүләк итеп бирәсем килә. Арсланова Зульфия. Зульфия Арсланова. Дипломат. Бу менә безнең ИП Алкышлар. ИП Вазгина саманда менә шундый матур Безнең дипломатларга. ясыйлар. Шулай ук Зульфия сиңа Рекорд студия исеменнән монда сертификат тавыш яздырырга. Юрий Гордеев. Юрий сезгә дә шулай ук шундый менә. Алкышлар дуслар, алкышлар. Кичкенә генә монда сертификат тавыш язды студиясына. Рамиля Абдуллина. Регина Котлы. Регина. Сертификат бирелгән. Марсель Зарипов. Марсель Котлы сезне. Хамиля Шакирова. Рамиля Абдуллина. Айнур Котлым сине. Айнур Гайфуллин.
диплом ясыбыз дигәнне күрәсең. Болды. Хәмидә Абдуллинаға айрым алкышлар дуслар. Шулай сәхнәгә мин Виктория Репкерс тавыш яздыру студиясының җитәкчесе Рим Ахматовны чакыра идем. Аның да махсус бүләге бар. Әйе, дуслар, быел без үзебезнең Рефлекс тавыш яздыру студиясе исеменнән махсус бүләк булдырырга булдык. Һәм ул бүләккә кем лайыклы икәнен сез үзегез сайладыгыз. Атнадан бер атнадан артык Instagram челтәрендә тавыш бирдегез. Һәм инде иң күп тавыш җыйган катнашучыны без бүген беләчәкбез. Әлбәттә, модераторлар ягыннан тәртип буенча дөрес биргән тавышлар гына саналды. Шулай итеп, безнең иң күп тавышлар санын җыйды 8 саны астында катнашучыбыз һәм ул Айнур Галиуллин. Айнур, котлыйм, синең дусларың һәм тамашачыларың күп икән. Без аны күрдек һәм шуларны шатландырып, безгә килгәч, аларны шатландыра тагын без ярдәм итәрбез. Җыр яздырырбыз аларга. Көтеп калабыз. Молодец. Дорогие друзья, а теперь на сцену приглашаются наши лауреаты и исполнители фестиваля «Яшьюреклер». Уважаемые друзья и зрители нашего сегодняшнего концерта, он, к сожалению, подошел к концу. Мы были рады приветствовать всех участников и гостей третьего конкурса фестиваля национальных самодеятельных авторов песни «Яшьюреклер 2021» на сцене Дворца культуры «Юность». И хотим пожелать всем творческих свершений, удачи. Любите стихи, любите музыку, любите песню. До новых встреч! Учитывая, что этот год объявлен годом родных языков и народного единства, мы завершаем нашу встречу песней «Туганты». Dünyada
Организаторов слово предоставляется Жаудату Гильманову. На этом наш фестиваль закончился. Большое всем спасибо. Спасибо организаторам. Айрат Ильхамович, встаньте, пожалуйста. Идите сюда. Ваше место здесь. Ваше место здесь. Наталья Петровна. Наталья Петровна. Ваше место тоже здесь, пожалуйста. Я просто хочу сказать, если бы не они, то этого фестиваля бы не было. Потому что спасибо вам, то, что мы с вами приложили столько сил, столько энергии в проведении этого фестиваля. И надеемся, что на следующий год те, кто нас видит, кто нас слушает, они приедут к нам на фестиваль. Надеемся же, Айрат Ильхамович. Мы надеемся, что они приедут, что мы их услышим здесь. Всем большое спасибо. А в конце, Наталья Петровна, можно вас? А вот пока Наталья Петровна идет, я хочу свою большую благодарность выразить нашим ведущим, нашим членам жюри, Инсафу Гайнуллину и Ларисе Басыровой. Большое вам спасибо. Наталья Петровна, 2 слова буквально. Добрый вечер, дорогие друзья. И самистес. Надеюсь, что сегодняшний гала-концерт очень всем понравился, потому что именно сегодня, на мой взгляд, впервые на 3-м фестивале «Я Шереклер» выступили такие звезды, которые не стыдно заявить на большую сцену. Были замечательные композиции, и музыка, и стихи. Дорогие друзья, вас всех поздравляем еще раз громкими аплодисментами. А мы от лица всех наших исполнителей, всех наших авторов хотим вам сказать наше большое-большое спасибо. На этом наш фестиваль закончен. Всех авторов на следующий год ждем у нас на фестивале. До свидания, до встречи. Общая фотография. Общая фотография.